Эфирдә аңлалыклар вакыты, студияда Алина Хәсәншина. Бөгелмә башлыгы мәктәпләрдәге туклану сыйфатын тикшерде. Адымнарда татар телен үстерәләр. Хатын-кызның бөтен матурлыгы, бөтен күрке ана булуда. Калабызда әниләр бәйрәменә багышланган чаралар инде уза башлады. Бөгелмә муниципаль районы башлыгы Ленар Закиров депутатлар белән берлектә мәктәптә туклануның сыйфатын тикшерде һәм мәктәп ашханәләренең ремонтын бәяләде. Шәһәр башлыгы 3нче мәктәптә, 7нче гимназиядә һәм 1нче мәктәптә булды. Бөгелмә мәктәпләре ашханәләрендә нәрсә үзгәргән, Айгөл Шәрәфиева белә. Мәктәптәге туклану ул тәмле һәм туклыклы булырга тиеш. Менюда тавык шулпасы, ит белән пешкән яшелчәләр, кишер салаты һәм мармелад белән чәй бар. Мәктәптә балаларның туклануын контрольдә тотучы депутатлар белән бергә шәһәр мэры Ленар Закиров 7нче гимназияның ашханәсендә төшке ашның сыйфатын тикшерде. Быел биредә капиталь ремонт булып узган. Ашханәнең җиһазларын алыштырганнар. Быел мәктәпләрдәге 5 азык-төлек блогын ремонтладык. Киләсе елга тагын 4 ашханәдә төзекләндерү планлаштырылган. Балаларыбызның туклану сыйфаты кызыксындыра. Районыбызда булган ата-аналар контроле формасы үзен уңай яктан күрсәтте. Алардан да, балалардан да уңай сүзләр ишетәбез. Балаларның өйдәге кебек туклануы аеруча сөендерә. Депутатлар ризыкны татып кына карамыйча мәктәп ашханәләрендә булып узган ремонтка да бәя бирделәр. Быел капиталь ремонт 5нче, 1нче, 3нче мәктәпләрдә, 7нче гимназиядә һәм кече Бөгелмә мәктәбендәге азык-төлек блокларында башкарылган. Монда барысы да үзгәргән. Пешекчеләргә эшләргә өйдәге кебек уңайлыклар булдырылган. Ремонттан соң яңа җиһазлар куелды. Хәзер эшләү күпкә җиңелрәк. Ашханәбезгә зур суыткыч, яңа мич өстәлде. Балалар да бик канәгать. Рационда сыр, җиләк, җимеш һәм яшелчәләр бар. Аларны көн сайын бирәбез. Азык-төлек блокларында ремонт республика бюджеты акчасына башкарыла. Бу эш 2023 елда да дәвам иттереләчәк. Бөгелмәнең тагын 4 мәктәбендә азык-төлек блокларын ремонтлау планлаштырылган. Без яшь кына мәктәпләрдә булабыз. Карыйбыз, ничек әзерләнә, ничек балалар ашыйлар, яратып, әллә бик теләп тә бетермиләрме. Менә бүген күргәнебезчә, бик теләп йөриләр балалар, сораштырдык үзләреннән. Бик канәгатьләр. Әти-әниләр дә килеп, мондый контроль ясый алалар. Менә онсы да яңалык бүгенге көндә. Балаларның мәктәптәге туклануын ата-аналар сыйныф җитәкчесенә мөрәҗәгать итеп оештыра ала. Айгөл Шәрәфиева, Зирәк Сәйдкулов, Әлмәт Луч телекомпаниясе, яңалыклар вакыты. Әлмәтнең Адымнар күп телле мәктәбендә исә татар телен үстерү хакында сөйләштеләр. Милли мәсьәләләргә караган район-ара түгәрәк өстәлдә мәктәп укучылары, укытучылар, әти-әниләр катнашты. Рәдифә Нугманова дәвам итә. Милли киемнәр турында белешмә, әйтемнәр һәм мәкалләр. Баш герое Шүрәле булган комикслар. Бу һәм башка кызыклы материалларны Адымнар күп телле гимназиясе укучылары үзләре әзерләгән һәм алар барысы да татар телендә. Һәм бу юкка түгел. Күп телле гимназия дип аталган Адымнар уку йорты инглиз, рус һәм татар телләрендә белем бирүне алга сөрә. Шуңа күрә коллективның төп бурычы да укучыларны 3 телдә камил сөйләшергә генә түгел, фикер алышырга да өйрәтү. Моны исәпкә алып, укыту программасына мәктәптән тыш тәрбияви чаралар оештыруда кертелгән. Максаты бүгенге көндә татар телен популярлаштыру, татар телендә камил, матур итеп сөйләшә белә балалар тәрбияләү, гореф-гадәтләрне белү, әти-әниләрне, ата-бабаларыбызны хөрмәт итә белү. Менә төп максаты шушы. Ак калфак берләшмәсе активистлары белән очрашу да алдан әзерләнгән махсус программа. Милли мәсьәләләрне хәл итүне уртага салып сөйләшү өчен бергә укытучылар, язучылар, әти-әниләр җыелды. Без туганнан бирле балалар белән татарча сөйләшәбез, татар телендә китаплар укыйбыз, гәҗит журналлар яздырып алабыз. Шул ук вакытта татарча уенчыклар да хәтта сатып алабыз. Һәм инде балаларыбызны иң беренче чиратта балалар бакчасының милли төркеменә дә бирүебезнең сәбәбе шулдыр. Инде соңыннан Әлмәттә татар мәктәбе, ул Ризадин Фәхреддин исемендәге гимназия булгач, без беренче класска балаларыбызны шунда бирдек. Һәрбер кеше, һәрбер бала үзенең туган телен белергә тиеш. Үз туган телен белгән бала гына, кеше генә икенче милләт телен хөрмәт итәләр. Шуңа күрә без иң беренче чиратта Адымнар гимназиясе ачылгач, без бу мәктәпкә бик зур теләк белән килдек. 2018 елдан бирле безнең мәктәпләрдә татар теле кыскартылды. Һәм мин балабызны бу мәктәпкә бирүемә бик шатмын, чөнки алар
әби бабасынан килгән гореф-гадәтләрдән туган телен саклап калу дигән өмет бар. Милли тәрбия иң башта гаиләдән килә, моны белгечләр шулай ди. Шуңа күрә үзенең тамырларын саклап калырга теләгән һәр әти-әни бу хакта белергә һәм уйланырга тиеш. Туган телебезне саклау, яклау ул дәүләт тарафыннан, хөкүмәтебез тарафыннан оештырылган һәм контрольдә тотыла. Без инде балалар бакчасыннан башлап милли төркемнәр ачабыз. Мин инде аны сөйли алам, горурланып әйтә алам. Әлмәт мәгариф идарәсе вәкиле буларак һәм ул әти-әниләрнең теләге белән, тәкъдиме белән балалар бакчасында милли төркемнәр оештырыла. Шулай ук татар милли балалар бакчаларыбыз бүгенге көндә үзләренең хезмәтләрен башкаралар һәм шулай ук безнең горурлыгыбыз булган татар авылларында гына түгел, менә шәһәребездә дә милли мәктәпләр саны арта бара, Аллаһка шөкер. Очрашу барышында түгәрәк өстәлдә катнашучылар тел өчен файдалы гимнастика ясарга өйрәнделәр. Татарча җырлар тыңладылар. Иң мөһиме, милли тәрбиягә кагылышлы юлдан дөрес юнәлешкә атлауларына инандылар. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Милли тәрбия дигәне балалар бакчаларында да алып барыла. Мисал өчен, Инҗе бөртеге бакчасында бүген әниләр көне уңаеннан бишек җырлары өйрәнделәр. Тырышып сабалу кылгач, гыйлем булып җитәр бу. Менә шундый бишек җырлары җырлаган ашлар бит. Бишек җырлары баланы туган телендә тәрбияли башлауның иң үтемле чарасы ди белгечләр. Җыр аша сабый милләтен белә, тамырларына тартыла, игелекле, михрибанлы булып үсә. Татар теле дәресенә кунак булып чакырылган Әлфия ханым Сәмигуллина да шулай ди. Кызлар белән бәйрәмнәрдә милли ризыклар пешерәбез инде. Татарча җырлар тыңлап үсәбез. Иштәр беләләр, кайсы берсе җырлап та карый. Әлфия ханым бакчага йөрүче Эмилияның һәм аның ике апасының әбисе. Ул әзерлек төркеме балаларына бишек җырларыннан тыш исем кушу йолалары хакында да сөйләде. Халкыбызның гореф-гадәтләрен, йолаларын, бәйрәмнәрен күтәрү безнең 47-нче Инҗе балалар бакчасында да актив эш алып барабыз. Һәм инде безнең бик күп чараларыбыз ата-аналар, әби-бабайларыбыз белән дә үтә. Татар теле тәрбиячесе Гөлгөнә Исхакова сүзләренә караганда, бүген бакчада 12 төркем бар. Шуның 6-сы рус төркеме булса, 6-сы татарныкы. Димәк, бу районда яшәүче әти-әниләргә ана телләрендә бала тәрбияләргә мөмкинлек бар дигән сүз. Милли тәрбия бирү мәсьәләсе әлбәттә инде әбиләр һәм әниләр җилкәсенә төшә. Ләкин монардан тыш әле заманы әнисе спорт белән дә дус булырга тиеш. Шуны исәптә тотып 47-нче балалар бакчасында әниләр көненә багышланган гадәти булмаган чара оештырылды. Бәйрәмдә җыр биюләр булса да, аның асылы спорт эстафетасы һәм ярышлардан гыйбарәт булды. Әниләр һәм әбиләр балалары белән узышып кына калмады, төрле уеннар аша рәхәтләнеп күңел ачты. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Соңгы елларда Ознакай районында шахмат үсешенә игътибар арта бара. Балалар иҗаты үзәгендә шахмат түгәрәкләре алып барыла. Шәһәрдә шахмат клубы да уңышлы эшләп килә. Мәктәпләрдә балалар бакчаларында шахмат зоналары ачылды. Шахмат клубында ир-атлар һәм хатын-кызлар арасында үткән ярышлар исә коррупцияга каршы көрәш айлыгы кысаларында узды. Коррупция шахматчылар күзлегеннән. Әлеге ярышлар шул исем астында узды. Муниципаль район башлыгы урынбасары Роза Галиева уенчыларны сәламләп, турнирга килгән командаларга рәхмәтен җиткерде. Человек, который занимается своим любимым делом, человек, молодой человек, у которого на его жизненном пути появляются вот такие мудрые, сильные учителя-наставники, он никогда не столкнется с ситуацией коррупции в своей жизни. Он никогда не встанет на путь преступлений и нарушений, потому что у него на это не будет времени. Галина Матюшенко Урсай авылыннан ук килгән. Урманай авылыннан килгән Елена Карамованы шахмат уйнарга малайы Роберт өйрәткән. Уен нәтиҗәләре буенча район турнирында хатын-кызлар арасында Нурия Нургалиева җиңү яулады. Гүзәл Тимбакова 2нче урында, Галина Матюшенко 3нчедә. Иратлар арасында Фәнүс Ахунҗанов җиңү яулады. Мөдәррис Ханнанов 2нче урында, 3нче урынга Зөфәр Муллин лайык булды. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. 22-23 ноябрьдә Кумарада муниципаль хезмәткәрләр спартакиадасы кысаларында өстәл теннисы буенча ярышлар узды. Бронза медальләр өчен матчта Түбән Камадан килгән коллегаларын җиңеп, Әлмәт командасы мактаулы 3нче урынны алды. Әлегә шулар, Миллина Хәсәншина һәм монтаж операторы Оля Берамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.